помилуй, Господи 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 помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся, припадем Христу, Цареве нашему Богу, придите, поклонимся, припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Услыши, Господи, правду мою во мне, моление моему, внуши молитва мою, не в устах стивых от лица Твоего судьба моя изыдет, очи мои да видит и правоты искусилось, и сердце мое посетилось, и ночью искусил Моисей, и не обретися во мне неправды, якода не возглаголит уста моя дел человеческих, за словеса устен Твоих, а сохрани пути жестоки, соверши стопы мои во стезях Твоих, да не подвижутся стопы моя. Аз возвах, як услышал Мессии Боже, преклони ухо Твое мне, и услыши глаголы моя, удиви милости Твоя, спасаю уповающие на Тебя от противящейся десницы Твоей. Сохрани меня, Господи, яко зеницу ока, в крови крылу Твоей покрыйши мя, от лица нечестивых, от страшных мя, врази моя душа моя, держашу тук свой, затворишь уста и глаголша гордыню, изгонящий мя ныне обыдоши мя, очи свои возложишь, уклоните на землю, объяши мя, яко лев готов на лов, и яко скимен обитай в тайных. Воскресни, Господи, при дворе, и запни им, избави душу мою от нечестивого, оружие Твое от рак руки Твоей я. Господи, от малых от земли раздели я в животе их, и сокровенных Твоих исполнися чрево их. Насытишься сынов и оставишь останки младенцам своим, а же правду явлюся лицу Твоему, насыщуся внегда явитимися славе Твоей. К Тебе, Господи, воздвигок душу мою, Боже мой, на Тя уповах, да не постыжуся вовек, ниже да посмеются ми все врази мои, ибо все терпящие Тя не постыдятся, да постыдятся беззаконные в оче пути Твои, Господи, скажи ми, и стезям Твоим научи меня, настави меня на истину Твою, и научи меня, яко Ты еси Бог спас мой, Тебе терпех весь день. Помяни щедроты Твои, Господи, милости Твои, яко от века суть, грех юности моей я, и неведения моего не помяни, по милости Твоей помяни мя Ты ради благости Твоей, Господи. Благ и прав Господь его ради законоположи согрешающим на пути, наставит кроткие на суд, научит кроткие путем своим, все пути Господни милости истинно взыскающим завету Его, и сведение Его ради имени Твоего, Господи, очисти грех мой много есть. Кто есть человек, бояся Господа, законоположит ему на пути Его же изволи, душа его во благих водворится, и семя его наследит землю, держава Господь боящихся Его, и завет Его явит им. Очи мои выну ко Господу, яко то есть сорнит от сеси нози мои, призри на мя и помилуй мя, яко единород и нищий смаз, скорби сердца могу умножиться, от нужд моих изведи мя, вишь смирение мое, труд мой остави, вся грехи моя, вишь враги мои, яко умножится ненавидением неправедным возненавидиши мя, сохрани душу мою, избави мя, да не постыжусь, яко уповах на Тя, незлобиве и праве прилепляхуся мне, яко потерпех Тя, Господи, избави Боже Израиля всех скорбей его. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче имя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое, а знаю, грех мой предо мной свину, Тебе единому согреших, лукавый пред Тобой сотворих, яко оправдишься во словесех Твоих и победишь, и внегда судить идти. Себо беззаконник зачат есть мы во гресе кради мя, мать моя, себо истину возлюбил себе известной, тайной премудрости Твоей явил Мессии. Окропиши меня сопом очищуся, мыши меня паче снегу, убелюся. Слуху моему даси радости веселья, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижды во мне, Божий, дух прав обнови в утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, Духа Твоего святаго, не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом владычим утверди мя. Научи беззаконный путем Твоим нечестивее к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои, отверзиши уста моя, возвестят хвалу Твою. Я, каще бы восхотелось, и жертву дал бы хуба все сожжения, не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созижешься стену Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правды, возношение все сожигаемое, тогда возложат на алтарь Твои тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. С высоты снишелся благоутробне погребением приялся тридневное, да нас освободишь от страстей животе и воскресение наше, Господи, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, пророка Твоего Аввакума, память, Господи, празднующий, тем Тя молим, спаси души наша. и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородица, Ты село за истину, возрастивши на плод живота, Тебе молимся, молися, Владычица, со святыми апостолы, помилуйте душу наша. Господь Бог благословен, благословен Господь день дне, поспешит нам Бог спасение наше, Бог наш Бог спасати. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святый посети, и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небесе, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь. Не остави нам долги наши, коже мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Воскрес из гроба умерший, воздвигл еси, и Адама воскресил еси, и Ева ликует во твоем воскресении, и мирсти концы торжествует, еже из мертвых восстанием твоим многомилостиве. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняем и славим и Христе Боже, многотерпелив, многомилостивый, многоблагоутробней же, праведный любя и грешный милуяй, и же вся завыка спасения обещаний ради будущих благ. Сам, Господи, прими нашу часть молитвы, исправи живот наш к заповедям Твоим, души наши святитель, очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякой скорби, золу, болезни, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем и наставляем, и достигнем в соединении веры, не в разум неприступная Твоя слава, яко благословенный все во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Словородшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Именем Господним Святейший Владыка, благослови. Аминь. Владыка Божий, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и святые души, едино Божество, едино сила, помилуй меня грешного, и ими же весь судьбами, спаси меня недостойного раба Твоего, яко благословенный все во веки веков. Аминь. Килегез, патшабыз, Аллага башырый. Килегез, патша Аллабыз, Мәсихкә егылып башырый. Килегез, патша Аллабыз, Мәсихнең йөзенә егылып башырый. И Алла, үз исемең хакына мине сакла, һәм үз кодрәтең белән мине хөкемдә якла. И Алла, догамны ишет, авызым әйткән сүзләремне тыңла. Чөнки ятлар миңа каршы тордылар, һәм көчлеләр җанымны эзләделәр һәм Алланы үз алларында тотмадылар. Миңа, миңа булышыз, Алла һәм җанымны яклаучы Ходай, дошманнарымның усаллыгын үзләренә кайтарыр, чынлыгым белән аларны бөтен Сиңа корбаны иректән китерермен, и Ходай, синең исемеңне данлап сөйләрмен, чөнки ул яхшы. Чөнки син мине һәрбер кайгыдан коткардың һәм күзем дошманнарыма карап торды. И Алла, догамны тыңла һәм инәлүемне ким күрмә. Миңа аң сал һәм мине ишет. Кайгылар тотып, көеп беттем дошман сүзеннән Һәм гөнаһлыным кысуыннан каушадым, чөнки мине канунсызга куйдылар һәм ачу белән миңа дошманлык итәләр. Эчемдә йөрәгем каушады, һәм үлем куркынычы миңа төште. Куркыныч төшеп калтырадым, һәм караңгы мине ябып алды. Һәм мин әйттем, Күгәрченнеке кебек канатлар миңа кем бирер? Очып китеп тынычланыр идем. Миңа качып китеп, чүлгә урнаштым. Йөрәксез булудан һәм давылдан саклаучы Алланы көттем. И Ходай, дошманнарны батыр, Һәм телләрен саташтырып бетер, чөнки калада канунсызлык һәм даулашу күрдем. Алар көне-төне кала коймаларына әйләнеп йөриләр, аның уртасында кануннан язу белән касынлык һәм дөресезлек, базарларында арттырып алу һәм алдау өзелми. Мине дошман хурласа, түзәр идем, һәм мине күралмый торган кеше минем өстемнән күп сөйләшсә, аннан качып китәр идем. Син исә үземдәй күргән кешем, Киңәшчем, киңәшчем һәм якыным минем белән бергә кинәнеп аш ашаган кеше, Алла өенә бер уй белән йөрешкән кешем, син мине хурлап сөйләштең. Мондыйларга үлем тисен һәм тере көнчә тәмугка Төшсеннәр, чөнки аларның өйләрендә, урталарында гел яманлык. Мин Аллага инәлдем, һәм Ходай мине ишетте. Кич тә, иртә дә, көн уртасында да сөйләп белдерермен, һәм ул тавышымны ишетер. Миңа якынлашучылардан җанымны тыныч көе саклар, чөнки минем белән алар күп иде. Алла ишетер һәм мәңгедән бар аларны юашландырыр, чөнки алар үзгәрмиләр һәм Алладан курыкмадылар. Ул аларга кайтарырга кулын сузды. Аның васыятен хурладылар, аның ачулы йөзеннәр йөзеннән таралышып бетере беттеләр. Күңелләре белән якынлашсалар да, сүзләре майдан йомшак булса да, тик алар ук кич шикелле үткен. Кайгыңны Ходайга сал, һәм ул сине асрап тотар. Гадел кешене һичкайчан каушатмас. Син исә, Алла, аларны баткак базга төшерерсең. Кан түгүчеләр һәм юмачылар гомерләрен и яртасына да җитмәсләр. Ә мин, и Ходай, өметемне сиңа салам. Югарыгы Ходай булышып торган кеше күктәге Алланың бәркәве эченә урнашыр, Ходайга әйтер, Яклаучым минем син һәм сендерүчем, ишәнеп торган Аллам, дияр. Чөнки ул сине тотарга йөрәкчегенең тозагыннан һәм элек сүздән коткарыр, җилкәсе белән сине каплап торыр, һәм канатлары астында курыкмый торырсың. Чынлыгы калкап кебек сине ябып торыр. Төндәге куркынычтан, көндез атылып килгән уктан, караңгыда була торган зыяннан, чирдән һәм төш вакытындагы җеннән курыкмасың. Сул ягында меңләп егылырлар һәм уң ягында ун меңләп кырылырлар. Сина исә якынлашмас та. Тик күз салып кына усалларга кайтарылганны күрерсең. Чөнки син Ходай ышанып торганым, дип әйтүең белән югарыгыңны сыендыручын иттең. Яманлык сиңа тимәс, һәм йортыңа авыру якынлашмас. Чөнки үз фәрештәләренә сине һәрбер йөрешендә сакларга кушар, кулларына күтәреп сине алып барырлар, аягың ташка сөртенмәс. Аспид һәм Василиск дигән еланнарны янчерсең, янчерсең, арысланны һәм аждаһаны тапсарсың. Миңа өмет иткәне өчен аны Коткарырмын, исемемне белгене өчен аны каплап торырмын. Миңа ялварса, аны ишетермен, кайгысында булышырмын, аны аралап алырмын һәм аны данландырырмын, аны күп яшәтермен һәм коткарган Курганганымны аңа күрсәтермен. Шөкер Атага һәм Улга һәм Изге Рухка, эле дә һәрчектә дә гомердән гомергә. Амин. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Шөкер сиңа, и Алла. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Шөкер сиңа, и Алла. Аллилуйя, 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 шөкер сиңа, и Алла. И Ходай ярлыка, и Ходай ярлыка, и Ходай ярлыка. Шөкер Атага һәм Улга һәм Изге Рухка. Ангельские силы на гробе твоем, истребущая мертвеши, стоящая Мария во гробе, ищи пречистого тела твоего, пленилась и ад, не искусився от него, встретилась и деву, даруя живот, воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Элида херчек да да гумердан гумерга. Аминь. Яко не имамы дерзновения за премногие грехи наши, ты и же от тебе родшегося моли, Богородица Дева, много бо может моление матерника благосердию владыки, не презри грешных мольбы пречистая, яко милостив есть, и спаси моги, спасти моги, и же и страдать о нас изволивый, Скоро да предварят ны щедроты Твоя, Господи, яко обнищахом зело. Помози нам, Боже, спаси нас, славы ради имени Твоего. Господи, избави нас и очисти грехи наши, имени ради Твоего. Изге Алла, изге кодрәтле, изге үлемсез, безне ярлыка. Изге Алла, изге кодрәтле, изге үлемсез, безне ярлыка. Изге Алла, изге кодрәтле, изге үлемсез, безне ярлыка. Шөкер Атага һәм Улга һәм Изге Рухка, эле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. И иң изге эшле, безне ярлыка, и Ходай, безне гөнаһтан тазарт, и иябез кануныннан язганыбызны кичер, И изге, безгә килеп, безнең хәлсезлекләребезне савыктыр, үз исемең өчен. И Ходай ярлыка, и Ходай ярлыка, и Ходай ярлыка. Шөкер Атага һәм Улга һәм Изге Рухка, эле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. И күктәге Атабыз, изге ителеп торсын исемең синең, килсен патшалыгың синең, җирдә дә күктәгечә булсын иркең синең. Бүген көнлек икмәгебезне бир безгә, һәм бурычларыбызны безгә кичер, без дә безгә бурычлы булганнарга кичергән кебек. Һәм сынауга безне кертмә, әмма иманнан безне котылдыр. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Терелек бирүче изгелекле изге рухын белән була башлаган чагы юк син. Атага ялан тау итеп дан китерәбез, әле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. Аминь. Марисина, Дерехімнехям гадилекнекила. Үз юлларын Мусага күрсәткән, Исраил улларына үз иркен белдергән. Ходай, юмарт һәм рәхимле, озак түзүчән һәм күп рәхимле. Эй, җаным, Ходайны данла, һәм күңелем, Аның изге исемен олыла. Эй, җаным, Ходайны данла. Сатутори тинишlikli tarba tintahri Ходайга инели. И Ходая лика. Дигилгине ула бизне якла котпар ярлыка кем соппан. И Ходая лика. Улланды сутерхан интаза индонлаули индевлетле апоман изкое туруши я biz Meryem'le bor izgellerini de istebizde tuttu uz üzebizne derbebizne hem bor durmuşubizne da Mesih Allah'a topşırı. Сина и Ходай. Кем почали, кем кули, кем улали, синике уттанин, кем улнин, кем изгерутнин, эледе, хер шактада, гомерден, гомерге. Амінь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, донде же есть. Не надейтесь на князи, на сыны человеческие, в них же не спасения. Изыди дух его и возвратится в землю свою, в тот день погибнут вся помышления его. Блажен ему же Бог Иаков, помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину век, творящего суд обидимым, дающего пищу алчущим. Господь решит окованные, Господь умудряет слепцы, Господь возводит низверженные, Господь любит праведники, Господь хранит пришельцы, сира и вдову примет, и путь грешных погубит. Воцарится Господь вовек, Бог твой Сионе в род и род. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне, и Слове Божий, бессмертен Сын, и изволивый спасения нашего ради, воплотитеся от святыя Богородицы и приснодевы Марии, непреложного человечивыся. Распнися же Христе Боже, смертью смерть поправый, единцы святыя Троицы, спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Покутори тинишlikli Сава тахтохи Ходайга инели. безне бер-беребезне hem bor тормышыбызны да Мәсих Аллаһка тапшырыйк. Сиңа и Ходай. Чөнки сизгилеге һәм адәмне сөюче Аллаһ һәм сиңа дан китерәбез, Атага һәм Улга һәм Изге Рухка, әле дә һәр чакта да, гомердән гомергә. Амінь. И Ходай патшалыгына кергәч, патшалыгында безне исәнгә ал. Юаш күңелләр бәхетле, чөнки күк патшалыгы аларныкы. Елаучылар бәхетле, чөнки алар сөенеч табарлар. Сабырлыклылар бәхетле, чөнки аларга җир тия. Дөреслеккә үчегеп һәм сусап торучылар бәхетле, чөнки алар тукланырлар. Изгелеклеләр бәхетле, чөнки алар ярлыкаулы булырлар. Таза күңелләр бәхетле, чөнки алар Алланы күрерләр. Татуландыручылар бәхетле, чөнки алар Алланы уллары дип аталырлар. Әгәр минем өчен сезнең өстән яңгырап, төрле усал сүз әйтсәләр, сезне хурласалар һәм курсалар, сез бәхетле. Сөенегез һәм көлегез, чөнки сезгә күктә тиясе савап бик була. Премудрость прости. Белегез Мәсихкә ягылып баш иик, Үледән терелеп торган Алла Улы, без сине данлап җырлаучыларны сакла. Аллилуйя. Свыше снишивайся благоутробне, погребение приялися тридневное, да нас освободишь освободишь страстей, животе и воскресение наше, Господи, слава Тебе. Правила веры, образ кротости, воздержания учителя, явите стаду Твоему, яже веще истина. Сего ради стяжайся смирением высокая, нищетою богатая. Отче священноначальниче Николае, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Пророка Твоего, Аввакума, память, Господи, празднующих, тем Тя молим, спаси души наши. Воскрес из гроба, умершие воздвиглись, и Адама воскресил, и Ева ликует во Твоем воскресении, и мирские концы торжествуют, еже из мертвых восстанием Твоим многомилостиве. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Возгласивы вселение от юга пришествие Божия, Девы Аввакуме Богоглаголиве, и на божественней страже предстоянием, слышание от светоносно ангела, Христово воскресение возвестил весь миру, сего ради силу зовем Ти, радуйся, пророков светлая доброту, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но притвори, яко благая на помощь нас верно зовущих Ти, ускори на молитвы и почися на умоление, предстательствующий пресно Богородице, чтущих Тя. Господу помолимся. Господи, Господи, помилуй. Şemsiyesiske ollabız hem sinna, doda kıtırız otaha hem ulha hem izhiruha elede her şaktada. İ otay savaklı eşke sürüşü şellerini otkar. І ходай сава ближка, ти рушучи лавни котка. Hem bizne işe. Homerhem, homerhem. Аминь. Изге Аллах, изге кудратный, изге өлемсез безне ярлыка, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Изге Аллах, изге кудратный, изге өлемсез безне ярлыка. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Изге Аллах, изге кудратный, изге өлемсез безне ярлыка. Улапи, Боже згадан, грішних усім. Синен Раханадан, Сихле, Изге Пауэл Расулнен, Эфеслиләргә хатыны күчеп. Прокимен глаз. Восьмый. Помолитесь и воздадите Господу. Помолитесь и воздадите Господеве Богу нашему. Помолитесь и воздадите Господеве Богу нашему. Ведомо в Иудее Богу, во Израиле, вели имя Его. Помолитесь и воздадите Господеве Помолитесь и воздадите. Господи, Богу нашему. Изге Павыл Расулнен Эфеслиләргә хатыны укучы. Шулай итеп, мин хаким Гайса хакына тоткын буларак, Алладан алган чакыруыгызга лаеклы итеп яшәвегезне үтенәм. Һәрвакыт тыйнак, басынкы һәм сабыр булыгыз. Бер-берегезгә мәхәббәт белән түзеп торыгыз. Рух биргән бердәмлегегезне татулык бәйләнешләре белән ныгытып, бар көчегезне куеп сакларга тырышыгыз. Алла сезне чакырган өмет бер генә булгандай, Мәсих тәне дә бер, рух та бер, хакимебез бер, иман бер, суга чумдыру йоласы бер, Алла бер, ул барысының да атасы, ул барысыннан да өстен, барысы аркылы эш итә һәм һәркемдә дә бар. Синең рухыңа да. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Письме този, który pytki jaki kiedyś бар барыгызга да тынычлык булсын. Синең рухыңа да. Оруящий Гебернейське Лука, Росулен Ясунен Укуи. Що керсіна і ходай, що керсіна. Во время оно человек некий приступи ко Иисусу, искушая его и глаголя: Учителю благий, что сотвори живот вечный наследствую? Рече же ему Иисус: что мя глаголиши благо? Никто же благ, токмо един Бог. Заповеди веси: не прелюбо твори, не убий, не укради, не лжесвидетельствуй, чти отца твоего и матерь твою. Он же рече: вся сия сохраних от юности моея. Слышав же сия, Иисус рече ему: еще единого не докончал еси, вся елика имаши продажь и раздай нищим, и имейте имаши сокровища на небеси. И гряди во след мене. Он же, слышав сие, прискорблен бысть, бе бо богат зело. Видев же его Иисус, прискорбно бывша, рече: как они удоб имущим богатство в Царствие Божие внидут. Удобие бо есть верблюду сквозе иглиною уши пройти, неже богату в Царствие Божие внити. Реже же слышавши: то, кто может спасен быти? Он же рече: невозможное у человек, возможно суть у Бога. Що керсіна і ходай, що керсіна. Бурабызда, Путин, Чанабызда, и Икоталарыбызны аласы. Борнерсене тотоши, тотоши подай, Синай нелебес ишетте ярлыка. І хода ярлика. Озенен оли эгелегенне, ола безне ярлыка, Сина энелебес ишетте ярлыка. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Тоги енлебес дорес, ине тотоши поросияга, Мескевге бош архиерей буликтурши патриарх Кирилл ошен, Хеммесе хокинатуган, булаш канырбызнын борасы ошен. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Elebes ollas, klitorhan elebes, öşen onnen, hekemleklere, hemgaskere öşen, ta iniş hemeşekketseze köye, her törle din, dindarlık hem, saflıkta gömerebezne utkörsek ede. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Elebes tuhannar öşen, korban şiler öşen, korban şimonaflar öşen, emmesi kokena tuhan, ulaş kanarabıznin borası öşen. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Enelebes omaneste toratorhan dörezdine tutuşi beketlekem ezge patriarklar oşen şuşi ezge yorti jitkezi jitkezi şele öşen elek ulhem ottalar hem tuhannar öşen dörezdine tutuşi keşelerine şuşen dida herben yüzede Yata torganları öşen. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Elebes şuşi ezgeyor jiyeni bendeler bendellerine onlar hemle olsun edi. Homerlere kini ötketsenedi. Onlarını savhem savvaplı etsenedi. Essene olup soklasın edi. Gona günahları geçirsene de, geçirsene de. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Suşi kadere hem bizi yurtta boyda getirmişler hem yaşlılık gülüşler eşluvişler jirvuşler öşe şuşunda senin olı hem küfür himlekler kötte duruşi köşeler öşe. І хода ярлика, і хода ярлика, і хода ярлика. Амінь. Премудрость, якогда под державою Твоею всегда храними, Тебя славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. всея Руси, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Преосвященный митрополит, архиепископы, епископы православные, весь священнический, диаконский, монашеский и иноческий чин, настоятели, братья и прихожан святого храма сего, всех труждающихся, поющих, молящихся, жертвующих на святой храм сей, власть, воинство, народ, город наш, и вас, и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Без чувай Аллилуйя. Исполни молитву нашу, Господи. И подая языка. Далее Господу помолимся. И подая языка. Всем храм, всем веру, благоговением, страхом, Божьим, сходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Нам всякие скорби, гневы и нужды, Господу помолимся. И подая языка. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Совершен, святый, мирный, грешным, Господа просим. Мир подай. Ангела мира, верно, наставника, хранителя, душителя нашего, Господа просим. Подай, Господи. Оставление грехов и прегрешений нашего, Господа просим. Мир подай. Добрый ты полезный, душа наша, мира верою Господа просим. Подай, Господи. Господа просим. Мир подай. Подай, Господи. Сина и подай. Аминь. Боже, Христа, ты Синен рухненанда. Атанихам унихам сгерухни, осили верхам оєвилусис, эшлини. İman kitiremin bir Allah atağa, Булган нәрсәләрне тотучы дип, күкне һәм җирне, барысына да күренә торганы һәм күренми торганы яратучы дип, Һәм бер Ходай Гайсә Мәсихкә Алла улы дип, бердән-бер туган, бар гасырлардан элек Атадан туган дип, яктыдан якты, чын Алладан чын Алла дип, туган яратылган түгел, асылы Ата белән бер, барысы да аның аркылы булган дип, Без кешеләр өчен һәм безне коткарыр өчен күктән иңгән дип, Изге Рух һәм Марьям кыздан танланган һәм кеше булган дип, Понтий Пилат вакытында безнең өчен качка кадакланган һәм газап чиккән һәм күмелгән дип, Һәм өченче көнендә изге язма буенча терелеп торган дип, һәм күккә күтәрелгән, һәм Атаның уң ягыннан утырган дип, тереләрне һәм үлеләрне хөкем итәргә олылык белән тагы киләсе, патшалыгы һич тә бетәсе түгел дип, һәм изге рухка тере итүче Ходай дип, Атадан чыкта, атадан чыга торган ата һәм ул белән тин табынулы һәм тин данлаулы пайгамбарлар аркылы ул сөйләгән дип, бердән-бер изге кафолик һәм рәсүлләр җыенына чумдыру бер дип гөнаһларны кичертә дип икърар итәме, үлеләрнең терелеп торачагын һәм киләчәк дөньяның тормышын көтәмен. Амин. Кутулык бүләген данлау корбаны. Синең рухыңа да. Ходайга тотабыз. Ата һәм Улга һәм Изге Рухка асылы бер һәм аерылусыз. Өчлек. Аминь. Пейте от нее все, сия есть кровь моя нового завета, яже за вы и за многих изливаемая во оставление грехов. Аминь. Твоя от твоих тебе приносящие от всех и за вся. Сине данлайвес, сине олелес. Земля и вода, щеки небес, синя и олавис, инялябес. Изрядно, Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице, Приснодеве Марии. Sin Подай, Господи. Тебе, Господи. И köktəgi atamız, danlı bulup tasın isimin sinin. Kilsin paşalığın sinin. Jirde de köktəgi çabulsın ilkin sinin. Bugün günlük ekmeği bizne bir bizge. Borçları bizni keçir. Biz de bizge borçlu bulganlarga keçirgene yük. Bizni aldanır gayrik ciberme. Yamandan kotkar bizni. Амінь. Синем Руханадам. Славы ваши, Господи, храните. Сына и подай. Благодатью щедроты и человека любимый, и благодати Сына Твоего, с же благословенный со святым благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Воним, святая святых. Един свят, един Господь Иисус Христос. Слава Бога Отца. Аминь. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вышних. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Худай тәнен ашарга теләп, и адәм куркын, куркынып кына якынлаш, өтелмәсәм иде, ут ул шул, илаһи канын эчеп, эченә алганда, иң элек сине кайгыртканнар белән татулан, аннары кыюланып эшерекле ашны аша. Куркынычлы корбан, Ходайның тере итүче, тәненнән өлеш алыр алдыннан, калтырап кына болай итеп инан. И иябез Ходай Аллабыз Гайсә Мәсих, терелек белән үлемсезлек чишмәсе күренә торган һәм күренми торган нәрсәләрнең барысын да булдыручы була башлаган чагы юк. Атаның ата кебек мәңге тора торган һәм үзенең дә була башлаган чагы юк. Улы, син чиксез күп игелеген хакына соңгы көннәрдә тәнгә чолгангансың, һәм без шөкер итми торган һәм усал холыклылар өчен кадаклангансың, һәм күмелгәнсең, һәм үзеңнең каның белән гөнаһлардан бозылып беткән затыбызны яңарткансың. Син үзең, и үлемсез патша, мин гөнаһлы бәндәнең тәүбәсен кабул итә күр, һәм әйткән сүзләремне ишет. Гөнаһ кылдым, и Ходай, күккә дә, синең алда да гөнаһ кылдым шул. Һәм синең зур олылыгыңа күземне күтәреп карарга лаеклы түгелмен. Син игелекленең хәтерен калдырдым шул, боерыкларыңны тотмадым һәм кушканнарына тыңламадым. Әмма син, и Ходай, ачучан түгел, озак түзүчән һәм күп рәхимле, кайтып тәүбә итәр әле дип, канунсызлыкларым белән бергә харап булырга мине калдырмадың, чөнки син, и адәмне сөюче, пәйгамбәрең аркылы әйткәнсең, гөнаһлының үлүен теләмимен, әмма тәүбә итеп тере торуын телимен дип, кулын булдырган, булдырганны харап итәсең килми шул. И Иям, кешенең харап булуына ризалыгың да юк, әмма барысы да хакыйкать аңлауга җитсеннәр һәм котылсыннар дип телисең. Шуңа күрә мин дә үземнең барлыгымны гөнаһка буйсындырып һәм азгынлыкларга кол итеп, мәндәге охшашыны шакшыландырып, күккә дә, җиргә дә һәм шушы кыска гына тормышка да лаексыз булсам да, әмма синең булдырган нәрсәң булгач, мин мескен котылуымнан өмет өзмимен. Синең чалмасыз игелекле күңелегеңә исә өметләнеп кайтып киләмен. Уйнашчы хатынны, талаучыны, салым җыючыны кабул иткәнем кебек. Аминь. Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен храни во имя Господне, Бог Господь явися нам. Еще верую, Христе самое пречистое тело, то есть и самое чистое кровь Твою, молюсь, быть тебе помилованный и прости грешения мои, вольно, невольно. Вечере Твоей тайна дней, Сыне Божий, причастниками от имени был рабом Твоим тайна прием, не лобзание Тебя, яко Иуда, на яко разбойник, исповедую Тебя, помянем, Господи, во Царстве Твоем. Принесу Твоего осуждения, без отличия, не скрытых тайн, Господи, новое исцеление души и тела. Ходите, братья и сестры, кто готовился к причастию, и приступить к тайне. Насипнең тәнен алыгыз, үлемсез эчемлектән эчегез. Насипнең тәнен алыгыз, источника бессмертного вкусите. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Прости, приимшие божественный причист. Благословен Бог, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Просим приимши божественных святых пречистых и смертных, небесных, и животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. И спаси, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тебе, Господи. Освящение наше, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. С миром изыдем. По имени Господни. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляй, благословящий Тебя, Господи, освящай на Тебя уповающие, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое. Исполнение церкви Твоя сохрани, освети любящие Бога лепи дому Твой год, и тех воспрослави божественную Твою силу, и не остави нас, уповающих на Тебя, мир мирове Твоему дару, церквам Твоим, священникам, воинству и всем людям Твоим. Это всякое даяние блага и всяк дар совершенствующий, исходя от Тебе, Отца Святого, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Буде имя Господне благословенно отныне и до века. Буде имя Господне благословенно отныне и до века. Буде имя Господне благословенно отныне и до века. Благословение Господне на вас, того благодатью человеколюбием всегда, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой своей Матери, жены святых Отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустого, святых славных всех хвальных апостолов, святителя Николая, архиепископа Мироепископа, Чудотворца, святых и праведных Бога Отец Иоакима и Анны, и всех святых, помилуй это, спасет нас, яко благ человеколюбец. Великого Господина и Отца нашего Кирилла, святейшего Патриарха Московского и всея Руси, Бога хранимую страну нашу российскую, настоятеля братью и прихожан святаго храма сего и вся православные христианы, Господи, сохрани их на здесь сегодня молился, всех, кто здесь с нами собрался. Слава Богу, что у нас получилось совершить эту божественную литургию и также добавить, не добавить, а также вознести Богу некоторые ектении и на татарском языке. Вот. Это важно для нас как символ того, что Церковь Божия, она истина, которую мы храним, она одна, и ни один народ не может быть без нее, да, не может спастись без Господа Иисуса Христа. Вот, что эта истина, она кафолическая, она универсальная, она для всего мира, и церковь также для каждого народа. Господь дал разному народу свои таланты, свои дарования, но все они не полные, все они имеют какую-то свою червоточину или слабость. Если этот народ еще не познал своего Отца, не познал Христа воплотившегося. Вот. И в то же время, когда мы добавляем в богослужение, в этом миссионерском храме совершаются богослужения и на французском языке, и на английском языке, и произносились молитвы на разных языках Африки, потому что здесь проходили и проходят практику батюшки из Патриаршего экзархата Африки, но в то же время как бы важно все же понять, что тот язык, на котором мы говорим, да, этот язык христианский. Бывает, мы что-то переводим, а если человек не знает ни Слова Божия, ни Священного Писания, то тексты молитв, они даже сами по себе встроены в Библию. И само по себе знание языка не дает понять их суть. Вот, поэтому, конечно, главное, конечно, язык нужен для проповеди, так поступают в наших миссионерских экзархатах, но в то же время у нас есть свой особый язык. Да, и дар языков не только говорение на иностранных языках, но понимание друг друга, к примеру. Вот. Апостол Павел в одном месте говорит, что как мы Христа познали, так мы должны иметь чувствование, которое Он имеет. Это и есть тоже христианский язык. Вот об этом языке тоже очень важно не забывать, когда мы делаем некое внешнее делание переводов, переложений, нот. Вот это говорение на языке Христа. Вот его, конечно, хочется нам всем, желаю всем нам к этому языку Христа, его постигать, его слова учить, эту грамматику христианства. Вот, пусть Господь нас всех ее научит, нас всех этому научит. Ну, чтобы этому научиться, у нас должно быть, конечно, правильное устроение. Вот, понимание, что это делается для Христа, то есть не для самих себя, не для каких-то внешних интересов, там, национальных интересов, для каких-то, а ради Христа, ради Его миссии делается. Вот. И в целом такое наше смиренное устроение духа, вот, мирное устроение нашего духа. Храни всех Господь. Сегодня также у нас секция чудесных чтений будет наших предварительных. Поэтому, надеюсь, увидимся. Храни Господь. Поблагодарим Бога за служение. Слава тебе, Боже. Слава тебе, Боже. Слава тебе, Боже. Приходите ко Христу. Шөкер сиңа, Алла, шөкер сиңа, Алла, шөкер сиңа, Алла. И Ходай Аллам, мин гөнаһлыны кире җибәрмәгәнең өчен, әмма изгелекләренә ирештергәнең өчен сиңа шөкер итәмен. Мин тешсезне иң таза һәм күктәге дәүләтләреннән өлеш алырга тиешле иткәнең өчен сиңа шөкер итәмен. И Адәмне сөюче иям, син безнең өчен үлеп терелеп торгансың, һәм шушы куркынычлы һәм тере итүче яшерекләреңне безгә бүләк иткәнсең. Җаннарыбыз белән тәннәребез изгеләнсен дип, безгә яхшылык кылгансың. Мин шушыларны алгач, җаным белән тәнем савыксын иде. Һәрбер карышучы миннән куылып китсен иде. Күңел күзләрем яктырылсын иде. Җан көчләрем тынычлансын иде. Иманым хурлыксыз, мәхәббәтем риясыз булсын иде. Хикмәткә тулылансам иде, Боерыкларыңны тотсам иде, Илаһи дәүләтең миндә артсын иде, Патшалыгың да милкем дип булсын иде Моннан болай синең изгелегеңдә тегеләр белән сакланып, Дәүләтеңне һаман исемдә тотсам иде, Һәм үзем өчен тормыйча, син безнең яхшылык кылучы Иябез өчен торсам иде. Шулай итеп, мәңге тормышка өметләнеп, бу дөньядан китеп, мәңге тынычлыкка җитсәм иде. Анда бәйрәм итүчеләрнең авызлар тукталмый һәм синең йөзеңнең әйтә алмаслык матурлыгын күрүчеләрнең рәхәтләре чамасыз, чөнки син, и Мәсих Аллабыз, сине сөючеләрнең чын теләге һәм әйтә алмаслык сөенече һәм сине бар нәрсә җырлап данлый гомергә. И Иям, Мәсих Алла, дөньяларга патша һәм бар нәрсәне булдыручы, миңа биргән игелекләрнең барысы өчен иң таза һәм тере итүче шерек яшерекләреннән өлеш алдың, алдырганың өчен сиңа шөкер итәмен. Инде сиңа инанамын, и игелекле һәм адәмне сөюче, бөркәвең астында һәм канатың күләгәсе эчендә мине саклап кал, һәм саф вәҗданым белән ахыргы тыным чыкканчы изгелекләреннән тиешлечә өлеш алырга миңа бүләк ит. Гөнаһларымны кичертүгә һәм мәңге тормышка кертелүгә, чөнки син терелекле икмәк, Изгелек чишмәсе, яхшылыклар бирүче һәм сиңа дан китерәбез, Атаң белән һәм Изге Рух белән бергә, әле дә һәрчакта да, гомердән гомергә. Амин. Тәнеңне үз иркеңнән аш итеп миңа биргәнсең, син ут шул һәм тешсезләрне көйдерә торасың, мине көйдермәсен иде, и булдыручым минем, әмма әгъзаларыма, бар буыннарыма, эчемә, йөрәгемә керә күр, бар гөнаһларым Көйгәнен яндырып бетер, җанымны тазарт, уйларымны изгеләндер, буыннарым белән бергә сөякләремне ныгыт, биш төрле тойгыларымны яктырт, синнән куркырга дип булганымны кадаклагандай беркет, җанны черетә торган һәртөрле эштән һәм сүздән мине Һаман ябыл торып, якла һәм сакла. Мине тазарт, юып матурландыр да, мине яхшырт, акылга китереп яшерылдыр да, рухын гына торырлык урын дип, мине күрсәт, һәм гөнаһка урын дип булмасам иде, сиңа өй кебек булып эчемә өлеш алгач, инде һәрбер явыз, һәрбер нәфәс миннән уттан качкандай качсын. Минем өчен дога кылучылар дип, бар әүлияләрне, тәнсезләрнең чирүләрен Алдыннан килүчене, хикмәтле рәсүлләрне, боларга тагын чиксез таза ананны сиңа китерәмен. Аларның ялваруларын, и игелекле күңелле Мәсихем, кабул ит һәм хезмәтчеңне яктыны улы итеп кыл. Чөнки син җаннарыбызны изгеләндерүче дә, яктыртучы да, и игелекле бер син генә, һәм сиңа безнең Аллага һәм Иябезгә тиешлечә көн саен дан китерәбез. Синең изге тәнең, и Ходай Аллабыз Гайсә Мәсих, мәңге тормышка миңа булсын иде, Һәм кадерле канын гөнаһлыларымны кичертсен иде. Бу шөкер итү миңа сөенечкә, саулыкка һәм куанычка булсын иде. Синең куркынычлы һәм икенче тапкыр килүчендә килүендә даныңны уң ягында торырга мине тиешле ит. Иң таза ананың һәм бар әүлияларның догалары хакына. И Алланы тудырган иң изге иям кыз, караңгыланган җанымның яктысы, өметем, беркәвем, сыеныр урыным, юатым, сөенечем минем, мин яраусызны улыңның иң таза тәненнән һәм кадерле каныннан өлеш алырга тиешле күргәненә сиңа шөкер итәмен. Син чын яктыны тудыргансың, күңел күзләремне яктырт, үлемсезлек чишмәсен тудыргансың, мин гөнаһ аркылы үле булганны терелт. И рәхимле Алланың игелекле күңелле анасы, мине ярлыка һәм күңел йомшару миңа бир. Йөрәгемне кайгыручан ит, уйларымны юашландыр, тоткан усал исәлләр исәпләремнән мине иркенгә чыгар, һәм ахыргы тыным чыкканчы хөкемгә төшмичә генә иң таза яшерек ләрдән булган изгеләнүен кабул итәргә мине тиешле ит, җаным белән тәнем савыгуга тәүбә итү һәм гөнаһларны танып сөйләүдән килеп чыккан күз яшьләрне миңа бирә күр. Сине гомеремнең бар көннәрендә дә җырлап данласам иде, чөнки син данлаулы, һәм мактаулы гомергә, гомергә. Амин. Әле инде үзең әйткән буенча, и Иям бәндәне тынычландырып җибәрәсең, чөнки күзләрем бар кешеләр алдында син әзерләгән коткаруыңны күргәннәр, халыкларны яктыртасы яктыны һәм үз кешеләрен Исраил данын күргәннәр. Изге Алла, изге кодрәтле, изге үлемсез, безне ярлыка. Изге Алла, изге кодрәтле, изге үлемсез, безне ярлыка. Изге Алла, изге кодрәтле, изге үлемсез, безне ярлыка. Шөкер Атага һәм Улга һәм Изге Рухка, эле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. И иң изге эшле безне ярлыка, и Ходай, безне гөнаһтан тазарт, и Иябез кануныннан язганы безне кичер, И изге, безгә килеп безнең хәлсезлекләребезне савыкты, үз исемең өчен. И Ходай ярлыка, и Ходай ярлыка, и Ходай ярлыка. Шөкер Атага һәм Улга һәм Изге Рухка, эле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. И күктәге Атабыз, изге ителеп торсын исемең синең, килсен патшалыгың синең, җирдә дә күктәгечә булсын иркең синең. Бүген көнлек икмәгебезне бир безгә, һәм бурычларыбызны безгә кичер, без дә безгә бурычлы булганнарга кичергән кебек, Һәм сыналуга безне кертмә, әмма иманнан безне котылдыр. Амин. Авызыннан ут кебек балкып чыккан дәүләтле сүз бөтен җирдәгеләрне яктырткан, акчага бирелмәгәнлекнең зур мал икәнен дөньяга аңлаткан, юаш уйлавын, югарылыгын безгә күрсәткән, әмма сүзләрен белән үгет биреп, И алтын авызлы Иоанн ити, сүз Алла Мәсихкә инал, җаннарыбыз котылсын иде, ди. Шөкер, шөкер атага һәм улга һәм изге рухка. Күктән илаһи дәүләтне кабул иткәнсең һәм авызың әйтү белән барчасын өчле дә бер Аллага табынырга өйрәтәсең. И итә, и үтә бәхетле яраулы ата, алтын авызлы Иоанн, тиешлечә сине мактыйбыз, син насыйхәтче икәнсең, чөнки Алла эшләрен ачык күрсәтәсең. Әле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. Мәсихчеләрне хурлыкка калдырмый торган яклавы яратучыга дип үзгәрми торган үтенеч и Алланы тудырган изге кыз гөнаһлыларның инәлгән авызын ким күрмә, әмма син игелеклегә күрә без сиңа күңелдән дәшүчеләргә булышка алдан кил, безнең өчен дога кыларга ашык һәм инәләргә дә тырыш, сине кадерләүчеләрне һаман яклап торып. Что, осветим икону, да? Героев. И худа ярлыка, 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 и худа ярлыка. Шөкер атага һәм улга һәм изге рухка, әле дә һәрчакта да гомердән гомергә. Амин. Херувимнардан да кадерле, серафимнардан да данлы, кыз көсүз Алланы тудырган, чын Алла анасы сине олылыйбыз. Братья, почитаем молитву на освящение иконы. И Ходай Гайса Мәсих Алла улы синең кадерле таза анаңның бар әүлияларының да догалары хакына безне ярлыка. Аминь. Молитвами святых Господу помолимся. Господи Боже, Вседержителю Божий, Отец наших, Ты же древний в Ветхом Завете подобнее, подобие херувимов под древо и златой, швейного дела в скинии сведения сотворите повелел еси, и ныне образа и подобие святых угодников твоих не отметай, но приемли, воеже верным рабом твоим, на ня взирающим прославите тебе сих прославившего, и подчать все житию и делам их, имя же Твое я благодати и царствие восприятия сподобившися, подражателями быть им, Тебе молимся, призри ныне на иконы сия, честь и память святых Твоих, святого благоверного великого князя Александра и святого преподобного Авраамия Болгарского. Кого еще? Феодора. Феодора Болгарского, изображенное, написанное и небесным Твоим благословением. Благослови и освети их, и всем чтущих их, и пред Тобою Тебе кланяющихся, и молящихся, и святых Твоих, Александра, Авраама и Феодора, в мольбу Тебе призывающих, и яко рабов и, друг, и другов Твоих, милостивый послушатель, и благий, и богатый датель будет, избавляй их от всякой скорби и нужды, и от всякой болезни душевной и телесной, сподобляй их желаемое Твоей благодати и милосердие молитвами святых Твоих, святых Александра, Авраама и Федора, Ты будешь источник освящения и благих податель, и Тебе славу воссылаем с единородным Твоим Сыном, с святым благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем. Главы ваши, Господи, ведь преклоните. Господи Боже наш, человека по образу и по подобию Твоему созданию, прислушанием Тебе возданию, да растлену душу вочеловечением Христа Твоего, и книгу зрак раба Твоим образом мудрый человек. Сей обновив первое достояние в святых Твоих, привел и сильное изображение благочестной сущей, святых, и за Твой образ, и подобие сущее молим же, чтущих Тебе, яко первообразный, зачтем и славим, тем же Тебя молим. Спаси благодать Твою, окропление воды Тебя священное, благослови освети, образы сия, славу Твою, честь же память святых Твоих, Александра, Федора, Авраамия, и всех образы всех чтущих, и прими молитвы свои Тебе дающих, благослови благодать пред Тобой обрести Сына Свободы, благодать и человека, людям и народу до Сына Твоего. С ним же благословен Мессия, Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом и небесным во веки веков. Освящаются образы сии благодатью Пресвятаго Духа, окропления воды сей священной, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящаются образы сии благодатью Пресвятаго Духа, окропления воды сей священной, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящаются образы сии благодатью Пресвятаго Духа, окропления воды сей священной, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Премудрость Пресвятая Богородица, спаси нас. Слава тебе, Христе Боже. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господь, Господи. истинный Бог наш, молитвы пречистой своей Матери, преподобных богоносных отцев наших и святых Твоих, святого благоверного великого князя Александра, преподобного Авраамия, Федора, и же и память всех святых преподобных богоносных отец наших, всех святых, помилует и спасет нас, это благо человека любит. Спасибо, Господи, такие чудесные иконы. Да, здесь написано на разных языках, я дословно икону скажу. Вот эта икона христианских 4 языка написана. На славянском, на татарском, на славянском, на еврейском, на армянском и еврейском. Почему? Дело в том, что, скорее всего, святой Феодор Болгарский был по национальности либо армянин, либо еврей. Он был иерусалимлянин и был совершенно таким для тех мест, ну, как там написано, гостем. То есть он приехал в то место, проповедовал и был убит. Вот. И известно, что он в Твери строил храм, и там тоже был, скорее всего, выходец из Византии. Земля, там, может быть, ну, скорее всего, земля, да. И вот поэтому было решено подписать на 4 языках. Спустя 7 веков были найдены чудесным образом его мощи при раскопках в том месте, где он был убит. Но они еще не возвращены церкви. И вот они были найдены, там проведены экспертизы, много экспертиз. И эти экспертизы также подтвердили, что генетически он был, скорее всего, армянин или еврей. Ну, или вот грек из тех вот мест. Поэтому вот мы и подписали по-славянски, по-татарски, по-армянски, по-еврейски. И тем самым показав Вселенской Церкви, что во Христе нет ни эллина, ни иудея, все и во всем Христос. А вот здесь подписано на 3 языках. На славянском, татарском и чувашском. Это Авраамий, болгарский мученик и чудотворец. На чувашском вокруг нимба. Дело в том, что чуваши — это прямые потомки волжских булгар, которые сохранили язык, вот от агурской подгруппы, тюркской группы языков. И особо почитаемый святой, конечно же, чувашский, это Авраамий Болгарский. Но он также почитается и татарами, потому что часть болгар, они вошли в состав казанских татар, и также почитается русскими, то есть это один из, по-моему, 11 домонгольских, до татарских святых, которые были канонизированы. То есть вот такая интересная история святого Авраама Болгарского, она не полная, долго сейчас не буду рассказывать, на конференции, думаю, мы об этом поговорим. А здесь икона святого Александра Невского и хана Сартака. Ну, икона святого Александра Невского, А хан Сартак рядом изображен без нимба. Хотя очень интересно, что хан Сартак был по свидетельствам христианином, и он управлял русским улусом, там была такая должность, управляющая русскими делами в Золотой Орде, около 10 лет. И он дал максимально, еще до Мингу-Тимура, он первый, кто дал русской православной церкви такие льготы и защиту, покровительство, которое потом сыграло значительную роль. И он покровительствовал Александру Невскому. И был христианином сам. Сартак был христианином. Изначально он был, скорее всего, христианин, принадлежащий к Ассирийской церкви Востока, центром которой был город Мерв. Но потом, когда произошел отрыв воинов Батыя от тех центров, то они естественным образом влились в состав православной церкви. То есть здесь было у нас несколько митрополий, то есть сначала их было 2, потом их стало 6 митрополий на территории Золотой Орды, Константинопольского патриархата. И вот Александр Невский, он один из тех, кто основал Сарайскую епархию в русской митрополии. И вот если есть сведения, что Сартак, который дружил с Александром Невским и покровительствовал православию в Золотой Орде, он был в Ассирийской церкви Востока диаконом или даже священником. Но при дальнейшем уже своем пребывании здесь, и, скорее всего, он принял православие, то он был просто мирянином, православным, и был убит, по свидетельствам армянских историков, он был убит его дядей, ханом-мусульманином, по вероисповеданию, за веру во Христа. Как раз после того, как его назначили в Каракоруме следующим правителем Золотой Орды после Батыя. И вот он был убит, буквально там вот он только около года поправил всей Золотой Ордой, хотя до этого он был вот около 10 лет управляющим русскими делами. Вот. И вот хан Сартак, по всей вероятности, может считаться мучеником Христа ради, за Христа. Принял мученическую смерть. Также принял такую же смерть за Христа следующий хан, либо сын Сартака, либо его брат Улакчи. Точно так же, будучи убитым дядьями за то, что исповедовали веру во Христа. Об этом мало говорят, но здесь он, конечно, у нас изображен без нимба, хотя мы вот в душе надеемся, что он тоже мученик Христа ради, за Христа, за веру во Христа. А святой Александр Невский тут наш один из основных святых, почитаемых на Руси и на всем Востоке. То есть это тот святой, который выбрал путь не подчиниться римо-католическому Западу, не подчиниться римскому папе, который предлагал принять католицизм, римо-католическую веру, соответственно, отклонение от православной веры, и обещал защиту. Вот Александр Невский отверг эту защиту и выбрал путь Востока. Почему? Потому что в то время, когда образовалась Золотая Орда, там было значительное количество христиан и в руководстве, и среди населения. И эти христиане, они были ближе, вот опять-таки учитывая тот факт, что отрыв был от вот этих центров, от Мерва, они были практически вот уже вошли в православную церковь. И те, которые не были христиане, они потихоньку принимали православие. Это кыпчаки, татары, которые объединились вот и создали вот этот татарский средневековый этнос. Они принимали православие, это был такой процесс. И некоторые свидетельства говорят, что они уже все были крещены, некоторые говорят, что они переживали переходный период от язычества к христианству. И какие-то там группы были мусульманские, но эти группы были связаны в основном с государством Хорезмшаха. Тоже были воины тюркские, которые просто несли военную службу у Хорезмшаха, и они принимали ислам. Вот такая прослойка тоже была. Но в основном все-таки преобладали христиане. И вот Александр Невский, понимая это, понимая, что Орда будет православной, он выбирает этот путь восточный. Более того, там еще был закон Яса Чингисхана, или конституция, если по нынешним, который гарантировал свободу вероисповедания, кроме манихеев и кроме сатанистов. То есть вот этим смертная казнь, а остальным свободу вероисповедания. И его выбор оправдался, выбор святого Александра Невского. Хан Мингу Тимур, который, нет сведений, что он был христианин, но его уже дочка вышла замуж за святого, прославленного в лике святых, святого Феодора Черного, ярославского святого, родила сыновей, которые также прославлены в лике святых, то есть внуки хана Мингу Тимура, также канонизированы в лике святых, Константин и Давид. И много есть святых, которые татарского происхождения, татары татарского происхождения. Тот же самый Петр Царевич Ордынский, это вот самый, один из ранних принявших православие царевичей. И самое интересное, что последний Касимовский царевич также прославлен в лике святых, как местно чтимый святой Иаков Касимовский, блаженный. Вот об этом мы на конференции Спасибо, Господи. говорим. Спасибо. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу.